Мөмкинме алайса? Әйе. Менә сезнең фикерегезне ишетәсе килгән иде менә бу сериалга карата. Ул бит инде Татарстан Казанны ничек тә булса теге таныта дип әйтик инде. Слово пацана сериалы хакында. Менә сез ничек уйлыйсыз һәм менә ничек бәялисез моны? Бу сериалга теге тискәре караш булдымы сезнең, әллә киресенчә менә күп җирләрдә хәзер руслар да теге менә шул ук әйтелгән татарча белмәгән татарлар да шушы теге җырның сүзләрен сөйли башлады. Икенче яктан караганда без хәбәрләр ишетәбез инде менә теге моңа ияреп китеп ниндидер негатив тискәре күренешләр булмас микән дип, бу вакыйгалар кабатланмас микән дип. Менә сез бит инде төбәкләрдә йөрисез, нәрсәләр ишетәсез? Менә мин Абхазиягә бардым, анда да ул сериалны егылып карыйлар. В тренде. Сез бит инде минем биографияне беләсез бит инде, бәләкәйне карагансыздыр. Шуңа күрә минем Шуңа да сорыйм. Минем бәхет өчен 1988 елда миңа 25 яшь иде, мине куйдылар 6 отделның беренче начальник итеп. Начальник 6 отдела города Набережные Челны идем мин. Шуңа күрә 5 ел нигезендә анда эшләдем. Как раз менә бу балаларны чыгарып йөрү ул минем күз каршында профессиональ яктан булды инде. Шуңа күрә 30 яшьтә аннары мин милициядән киттем дә, үземнең эшне башладым. Шуңа күрә менә бу 88-нче, 93 еллар Казан нигезендә дә, Чаллыда да, күп кенә җирләрдә хактан да шушы Казан феномены дигәндә Чаллы феноменының басу нигезләре инде, аякка басу нигезләре иде. Шуңа күрә шул ук вакытта әйтәсем килә, менә быел булды Крестный отецның 50 еллыгы. Ул киноның чыкканы. Монда бит инде теге Бригада дигән фильмда булды, Крестный отец да булды. Анда бәләкәй генә романтика бар иде, ике фильмда да. Ләкин ул ике романтика да соңыннан бетә, яки сине үзеңкеләр, яки дошманнарың атып утыра, яки син төрмә белән бетерәсең. Шуңа күрә ул иң төп идеологик яктан дөрес бетерү. Шуңа күрә монда, беләсезме, мин ул киноны карамадым, карарга теләгем дә юк. Ни өчен дигәндә, ул инде минем өчен тарих булып калды. Мин аны эчтән белгәчтән үземнең төп фикерем бар. Монда инде аны бер караганда күрсәтергә дә була, икенче караганда күрсәтмәскә дә була. Ләкин 2003 елда мине Илдар Шавкаевич Чаллыга чакыргачтан эшкә кире, инде хакимияткә безнең Чаллыда зур утыртулар китте. 29-ники, Тагильянский, 48-шники, бөтенесе, бөтенесе. Без ул вакытта Чаллыны ныклап инвестиционный шәһәр итеп күрсәтмәкче булган идек. И менә шушы язулар киткәчтен безнең Чаллы шәһәренә юньле башлы килеп тә карамый башладылар. Чөнки куркып киттеләр. Хактан да карагыз әле, нинди шәһәр икән дип. Ләкин приговорлар чыга башлагачтан безнең инвесторларның саннары бермә-бер артты. Инвестор дигәндә ни өчен? Шәһәрдә власть бар, таба беләләр, утырта беләләр, аңлата беләләр, күрсәтә беләләр дип, менә ул яктан безнең икенче тормыш, теге урысча әйтмәй, отбоя не было, һәрберсе киләләр, без торагачтын, без башта шөлләп калдык ди, аннары карагачтын ди, аңладык ди, бизнес өчен иң беренче ул эшләү тәртибе. Әгәр дә правительный блок эшли икән, андый әйберләрне күрсәтә беләләр икән, аңлата беләләр икән, монда өмет бар. Сиңа берсе дә теге нитмәс дип. Шуңа күрә менә әйтәсем килә, ул төрле факторлар. Но сезнең сорауга мин, наверное, тиз генә җавап бирә алмам. Чөнки минем бу киноны карау әле бер 10-15 ел нигезендә карау нияте юк. Чөнки әле мин теге Бригада киносын да карый алмадым. Ул минем графикта тора карарга, шуңа күрә. Чират көтә. Чират көтә. Уңай булуы да бар, тискәре булуы да бар, әйеме? Монда бит һәрбер кино дип әйткәндә төрле ягы да бар. Хактан да без аны инде үттек. Икенче караганда без әйтәбез, кайберләр инде төрмәдән чыга, аннан да сакланырга кирәк дип. Шуңа күрә бу бөтен яктан да үз файдасын күрсәтергә тиеш, кире аңа әйләнеп кайтмаска. Яшь, яшь булганда без барыбыз да урамда да йөрибез, ниндидер лидерлар бар, бысы бар, тегесе бар, һәрберсе үз юлын санап тора, күрсәтеп тора. Шуңа күрә бер вакытта да үткәрергә ярамый, чөнки 78 нче елына караганда ул тяп-ляп булды. Аннары бу Казанский феномен килде. Бүгенге вакытлар һәрберсе дә яшьләр урам аша, мәктәп аша тәрбия алалар. Илләр төрле, шуңа күрә, минемчә, әгәр дә теге безнең әйткән фикерләребез әти-әниләренә барып җитеп, балаларына аңлата беләләр икән инде, балалар да үз тәртипле булалар икән, ул икенче. Аннары бит карагыз, менә ул кисәк кенә әйләнеп киткәндә, менә бүген, сөбханалла, һәрбер районда, һәрбер районда, һәрбер авылда, һәрбер шәһәрдә яшьләргә үзләрен күрсәтү мөмкинлекләре шундый күп. Спорт дибезме, уку дибезме, БСМ, андагы булган безнең боз сарайлар, андагы булган безнең спорт площадкалар, андагы булган безнекеләр, аннаркы булган безнекеләр. Икенче караганда, менә теге әле минем сандыкта ята мохеровый шарф. Әгәр дә син 90 елларда мохеровый шарф шушы кинодагы кебек чыкса, Да, да. Да, да. Ул минем тарихта. Ә бүген кешегә аңлатып кара син ул мохеровый шарф турында. Сезгә берсе дә аңламый да, нитми дә. Икенче караганда, Советлар Союзында безнең һәрбер ишек алдында бар иде тимердән ясалган өстәл. Әти-әниләрендә то домино уйный торган, то шешә куя торганнар. Хәзер инде андый вакытлар үтеп китте, бүтән әйберләр бар. Тәрбия бирү, аңлату һәм яшьләрне җәлеп итү бүгенге көндәге икенчегә. Теге вакытта ул менә килеп чыгып, илнең буталып китү вакытлары булгачтын, шуңа күрә без бит инде сөбханалла төпле яшибез бүгенге көндә, әгәр дә инде караганда, да, төрле проблемалар бар. Вакыт үзгәрә, яшьләр үзгәрә, ләкин власть өчен менә әйтәсем килә, бүгенге тәрбия бирү шартлары дефицит юк бит инде, бөтен нәрсә юк, бөтен әйбер бар. Шуңа күрә ул безнең өчен бик мөһим. Һәрберсе үз акылы белән үз нигезендә монда инде ясарга тиеш. Теге мин әйтәм монда теге татарча җыр җыраулар булалар. Хәзер бөтен челтәрләр ул тема белән тулганнар. Шуңа күрә мин теге карамагачтан ныклап комментировать итә алмыйм, но үткән вакыт буенча менә үз фикеремне әйттем. Һәрбер кино, менә хәзер карыйбыз, шул ук 17 мгновений весны. Әле күптән түгел генә бәләкәй сюжет булды Галкин буенча теге десантниклар турында кино. Ул бит ул Советлар Союзы вакытта, ул теге ике ответный ход ансы икенче фильм, беренчесе бу иде. Менә шушы десантниклар турында кино күрсәткән вакытта Рязань десант училищесына керү анда бермә-бер арта, бер урынга 16 курсант килә. Менә киноны дигәндә без власть буларак тоже теге ерунда гына дип әйтергә түгел. Кино ул һәр вакытта да үз эшен эшли. Бу ягына да, бу ягына да. Менә Советлар Союзы вакытында теге 17 мгновений весны карыйбызмы, менә шушы ответный хатларны карыйбызмы, һәрбер фильм или морской пехотинецлар турында карыйбыз, бүтән нәрсәләр турында һәрбер кешенең бәләкәйне этәргеч бирә. Шуңа күрә монда да аны болай гына упрощать итеп, а бу уже үтте дип, аның турында бәләкәйне уйларга кирәк, чөнки ул кайбер кеше өчен бирәчәк теге кире дә этәргеч, андый кешеләр килеп чыгуы бар. Шуңа күрә инде бу вакытларда карап торырга кирәк. МВД ягыннан, Росгвардия, әти-әни ягыннан раз кереп китәләр икән, ул бәләкәй генә кайбер кешеләрнең бу вакытта теге башлары ычкынып та китүе бар. Шуңа күрә астыннан да сакланырга кирәк.